Yorni komуш һәм куаклардан чистарталар. Шунда ук махсус техника санаулы секундлар эчендә ботакларны пышкы чүбенә әйләндерә. Иртәгәдән кереп китәбез су эчендә камышларны кисәргә. И бүгенге көндә шул ук әзерлек эшләр бар, аларны ташыр өчен понтоннарны куярга урын әзерлибез. Быелга каралган күләм километр ярым араны тирәнәйтү һәм яр буендагы агачларны алып бетерү. Йылга төбеннән чыгарылган ләмне махсус капчыкларга, геотопларга урнаштырачаклар. Капчыктагы су агып чыккач, калдыклары төбендә җыела. Аны киптергәч, басуларга ашлама итеп кулланачаклар. Йылга үзәнен чистарту 2 этапка бүленгән, барлыгы 4 километрдан артык аралыкта эш алып барылачак. Мәләкәсне федераль проект кысаларында чистарталар. В ходе проведения исследований Тикшерүләр үткәргәннән соң елга төбендә 1 метрга кадәр ләм барлыгы ачыкланды. Бу үз чиратында әйләнә тирәгә тискәре йогынты ясый. это очень негативно сказывалось на самом состоянии водного объекта, на окружающей биосистеме. 2019 елдан башлап Татарстанга экология ил күләм проекты буенча якынча 13 миллиард ярым сум акча бүлеп бирелгән. Быел беренче этап кысаларында 73 миллионнан артык акча тотыла. Икенче этапның да проекты әзер. Ул 3 километрдан артык территорияны үз иченә ала. Бу участокта эшләр якынча 310 миллион сум белән бәяләнә. Значение имеет она огромное, потому что Бу эшләр бик әһәмиятле. Әлеге елга Яр Чаллының үзәгендә диярлек урнашкан. Бирегә көн саен шәһәр халкы ял итәргә килә. Әлбәттә, 40 ел эчендә барлыкка килгән ләмне чистартканнан соң, биредә экология ягыннан да үзгәрешләр булыр дип көтелә. даст хороший результат в эстетическом смысле, даст хороший результат в экологическом смысле. Эшләр тәмамлангач, Мәләкәс елгасының суы чистарачак, балыклар күбәер дип өметләнәләр. Яр Чаллыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.